Бу минутларда Татарстан министрлар кабинетында Республиканың финанс министрлыгы, федераль салым хезмәтенең һәм федераль казначылыкның Татарстан буенча идарәләре коллегияләренең уртак утырышы бара. Анда Татарстан бюджетының быелгы үтәлеше һәм әлеге хезмәтләрнең киләсе елга булган бурычлары карала. Россия финанс министры Антон Силуанов катнашындагы коллегияне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов алып бара. Быел инде мин әйтергә телим уңайлы тәмамланыр дип, чөнки без инде һәр вакытта чагыштырабыз үткән ел белән. Үткән ел безнең башка елларга караганда бик авыр ел булды. Шуңа карамастан республикабыз матур иттереп үтәде аны. Быелгысы ел инде күпкә уңышлырак. Аның инде крем ягы 414 миллиард сум күләм тәшкил итәчәк. Бу саннарның үтәлеше астында бик зур эш ята дип саныйм инде мин, чөнки бу инде безнең ире һәм уртак һәм кече предприятиеләрнең вакытында матур иттереп эшләүләре һәм инде аның нәтиҗәсе булып тора вакытында салымнарның да кертүләре.